Гөлнара Шаймөхәммәтова. Адашкан сер. Бер көнне соң гына торып абзарга чыккан кыз сыйырын, сөтле бикәсен тапмады. Йөгереп өйгә керде. Башта әнисен уятып карады. Файдасыз. Аннары әтисенең ябык иң башларыннан тотып, аны бар көченә селкетергә кереште. Әти! Әти, тор! Тор димен, ишетәсеңме, юкмы? Сөтле бикә юкка чыккан. Урлаганнар. Әти! Әти, син булса да тор инде. Мин нишләргә белмим хәзер. Мин бит зур кыз, урамга чыгып ашарга эзләп йөри алмыйм бит инде. Ичмасам сөтләп чәй ичсәм туйган кебек була идем. Хәзер нишлим инде? Сөтле бикәсез. Кызының үзелеп елаган тавышына күзләрен ачкан Фәгыйль, нәрсә булганын да аңламастан, сөрлегә абзарга таба атлады. Шуннан да сөтле бикәнең урыны буш иде. Фәгыйльнең тез буыннары калтырады. Ул әллә махмырдан, әллә куркуыннан ман-матиргә батты. Баскан җиреннән кузгалып өйгә керергә, Лиданы уятып сорау алырга, аның авызыннан дөресен ишетергә курка иде ул. Вакытыннан алда йокысыннан уятылган Лиданың теле зәһәр булды. Нәрсә? Пил да спал. Күрмисең ничего, не слышишь, хәзер миннән спрос, да? Кичә өйгә алкашлар килеп сугышканны күрдеңме? Мине защитилмы? Ладно, Расих белән Руслан булды. Сыер кайда димен? Сыер. Сөтле бикә кая булды? Миңа синең алкашларың, сугышларың нигә? Вот именно. Мин сиңа бер кайчанда кирәкмәдем дип шыелдап кычкырып бүлде Лида Фәгыйльнең сүзен. Не знай, кем турында думаешь. Йөрисең шунда на ходу йоклап, робот кебек. А мне каково, беләсеңме? Нәрсә дип алып кайттың мине бу җир тишегенә? Надоело. Я в город хочу. Ят шул үлеп барган авылыңда сыерларың белән саташып. Фәгыйльнең дә, ярым истерек, ярым айнык Фәгыйльнең дә түземлеге юк исәбендә иде шул. Теләсәң кая кит. Тик сөтле бикәне генә урынына кайтарып куй дип әйтеп салганын сизми дә калды ул. Мәңге кызмаган, кешегә кычкырып эндәшә белмәгән Фәгыйль чамасыннан тыш дулкынланган, әрнегән, аның тешләре кысылган, йодрыкланган куллары, ярылып кипкән иреннәре калтырап тора. Күзләре бер үк вакытта әллә нинди әлегә тиклем Лидага таныш булмаган ут та чәчә, йылый да. Бәхетсезлегеннән тиз генә котылырга теләгәндәй үтенеп сорый да кебек иде. Бу караш нишләптер Лиданың да кызуын суытты. Ул чатнап авырткан башын түбән иде. Тузгыган чәчләре йөзендә чагылган мыскыллы елмаюын яшерде. Курку һәм өмет белән балкыган бала күзләре төбәлгән иде бит аңа. Сүзләренә битарафлык чыгарырга тырышып, тавыш чыкканын әллә каян сизгәннәр, милициялар килде. Водкаң некачественная, кеше үтереп ятасың. Лицензиясыз продаешь дип бәйләнделәр. Арестуем диделәр. Чак котылдым. Ярый, сыерга риза булдылар, диде хатын салкын тавыш белән. Үзе әллә соңлап уянган оятыннан, әллә хәлсезлегеннән күтәрелеп тә карамады. Һәм Фәгыйльнең агарганчы кысылган йодрыгы җыелган бөтен ачу көче белән колак төбенә килеп утырганын сизми дә калды. Сөтле бикәне кире кайтара алмады Фәгыйль. Дөрестлек эзләп йөрүнең файдасы юк иде инде. Сыер таң белән иткә затылган иде. Хаклык һәм яклау эзләп районга барыр идең. Лида урынына үзеңне кертеп ябарга да күп сорамаслар. Ни дисәң дә гаеп үзеңдә кебек. Бер хатыныңа да баш була алмагансың диярләр. Балалар да, бызау да сөтсез калды. Икенче сыерны зур һәм таза булып туган бызаулары өчен генә асрый иде Фәгыйль. Сөтле бикәнең сөте ике бызауга да, олы гаиләгә дә җитә иде. Яхшы итеп ашаткан, каралган чакта. Тик нәрсә генә булса да, бу сыерсыз калу кайгысының бер яхшы ягы да булды. Ирдә, хатын да бер авыз сүз сөйләшмәсәләр дә, эчүләреннән шып туктадылар. Моннан соң балалар да, маллар да элекедәй караулы булды. Бәйрәмнәр тукталды. Өй эчендә салкын тынычлык урнашты. Бер-берсенә эндәшү түгел, күтәрелеп тә карамаган әти һәм әнинең кыланышыннан әлегә тиклем чыр-чу килеп торган балаларның да тавышы тынды. Бәләкәй йөрәкләренә кунган шум аларны аяк очларына басып, шәүлә кебек йөрергә мәҗбүр итте.
Лида төне буе сатты, көне буе йоклады. Фәгыйль маллары яныннан кабер кебек салкын өйгә төнгелеккә генә керергә тырышты. Бөтенләй ашарларына калмаган балаларына бер сарык суеп, көн сайын аш салырлык итеп тураклап суыткычына тутырды. Рита көн сайын шул итне бәрәңге белән пешереп, ипи салып өстәлгә утыртыр булды. Әмма ризык юньләп ашалмады. Кишер чәе эчелмәде. Көннән-көн сулган сеңелләрен күреп, Ританың үзенең дә әле балагына йөрәге әрнеде. Әнисе белән сөйләшергә, аңлашырга ничә кабат талпынса да, бала күңеле салкынлыкка барып бәрелде. Рита алдан әзерләп, кабатлап йөргән әйтәсе сүзләрен дә әйтә алмады. Әнисенең, әлегә тиклем алчак күңелле, шаян һәм күп сүзле әнисенең үзенекенә охшамаган пыяла күзләреннән куркып, туктап калды бала. Милициялар башкача аларның өенә кермәделәр. Машиналары Тамарларның йорт алдына туктау белән, Лида чыгып утырып каядыр китә торган, төнгә сату вакыты җитүгә кайтып керә торган булды. Сатты да сатты. Әмма балаларына кәнфит түгел, эчәргә чәй дә сатып алмады. Үксез калган балаларын кызганып, аларның бу хәлгә төшүләрендә үзенең дә гаебе юк түгеллеген тойган Фәгыйль берничә кабат хатыны белән сөйләшергә тырышып та карады. Ләкин Лида бөтенләй үзгәрде. Башка кешегә, чит кешегә әйләнде. Кысылган юка йиренле, үлек йөзле, кайчан гына әле бөдрәләнеп, күзне үзенә тартып торган җилбәзәк чәчләрен сылаштырып тарап, олыларча тиенгә җыйган, гәүдәсе генә монда, Фәгыйль янында булып, үзе әллә кайда еракта йөргән Лида ирен күрмәде дә хәтта. Ашаудан да, йокыдан да калган Фәгыйль озын төн буена ялгызы караватында боргалана таң аттыргач, бер көнне ишек алдына чыкты. Әлегә хәтле бер кысылганы да, күренгәне дә юк иде Лиданың сату урынында. Хатыны аракы тартмалары иелгән чоланда зәһәрнең мәңгедә айнымаган алкашы Бурзариф белән эчеп утыра иде. Тар дөньяның бер рәхәте. Бер рюмканы кабам да онытылам. Йоклыйм кереп. Син последний клиент бүген, Зариф. Баш төзәтергә миңа не ходи. Мин төнге кукушка. Понялмы? Давай, проваливай. Проваливай, имеш. Бурзариф кая булсын? Авыл белән үлеп бетсәләр дә ул калыр. Иртәгә төнлә дә, иртәгәдән соң да аракы исе чыккан җирдә булыр. Җире дә убылмый бит андыйлар йөргән юлда. 1 грамм аракы капмаган, яхшы хылык фигылле, матур тормыш көткән менә дигән айнык кешеләр юкка чыга. Ә Зариф исән. Аның ашказаны бөтен сыйыкчага да күнеккән хәзер. Агу бирсәң дә, үлмәс тә, ширләмәс тә. Тик менә Фәгыйль яшәгән өйнең нигезе утырган җир генә акрынлап убыла бугай. Яңа өйнең бурасын да нигезсез күтәргәннәр иде шул. Нигезсез. Бердән берем. Әттә? Кайчандыр Гыйззәт бүләк иткән бәләкәй машина белән уйнап утырган Рәмил, яхшы итеп сөйләшә белмәсә дә, үзенчә сораулар биреп әнисенә белдеклелеген күрсәтергә тырышты. Тәтәй? Әттә? Саҗидә дәшмәде. Ишетми янәсе. 3 яшьлек кенә бит. Сөйләшүенең дә рәте юк. Ай буе дәваханәгә килеп күренмәгән Гыйззәтне онытырга да тиештер бу бала. Юк, һаман шуны искә төшерә дә тора. Әттә? Әннә? Тәтәй? Әттә? Тәтәй? Машинаны әттә алып килдеме дию инде? Юк, әттә түгел. Гыйззәт абый. Абый алып килде тәтәйне. Яңа гына ширдән чыгып килгән балага шулай дип әйтеп дөрес эшләвенә үзе дә бик ышанып бетмәгән Саҗидәнең тавышы акрын һәм йомшак иде. Улының аптыраган, сораулы карашын күрмәс өчен үзе читкә карады. Улы тынып калды. Саҗидә аңа үзе сатып алган уенчыкны сузды. Ләкин Рәмил аны сугып кына төшерде. Ул янә әнисенең күзләренә белдереп карады да: "Әттә! Тәтәй, әттә!" диде. Әнисе һаман да дәшмәгәч аңа ачуланып: "Әттә! Әттә! Әттә!"
дип кычкырырга тотынды. Ай буе дәваханәдә ятып, баласы өчен көеп, әрнеп, куркып, әни кешедә бик арыган иде. Араларында бер танышы да булмаган врачлардан һәм шәфкать туташларыннан үзенә, ялгыз анага, ирсез хатынга карата бөтен битарафлыкны, ваемсызлыкны күреп, йөрәге аша үткәреп, җаны көйгән, өзгәләнгән иде Саҗидәнең. Баласы, бердән-бере, үлем белән яшәү арасында аңсыз яткан 10 көн эчендә ничә үлеп, ничә терелгәнен, йөрәгенең ничек куырылганын үзе генә белә. Ә монысы әттә дип тамак ярып кычкырып утыра тагын. Саҗидә ничек кенә булса да үзенең ачуын тыеп, улын тынычландырырга тырышты. Туктале, Рәмил, улым, безгә әттә кирәкми, улым. Синең әннәң бар бит. Мин гел синең белән, синең янда. Әнә сине ярата, бик нык ярата. Улым, я инде. Ләкин ярсып елаган бала әнисен ишетмәде дә. Кечкенә йодрыкларын төйнәп, үҗәтләнеп, «Әттә, әттә, әттә!» дип кычкыруын белде. Саҗидә үзенең ничек кызып киткәнен сизми дә калды. «Юк, юк безнең әттә! Ул синең әтиң түгел! Юк синең әттәң!» Бала елавыннан шып туктады. Аның күзләре зур булып ачылды. Бик кадерле әйберен алып җәберләделәрмени? Бик кадерле нәрсәдән шул минутта мәхрүм калдымыни? Аның бәләкәй генә йөзендә шиксез бәхетсезлек, зур югалту хисләре чагылды. Аның күзләренә олыларга гына хас тирән сагыш кунды. Бала яшь тулы күзләре белән әнисенең күзләренә төбәлде. Ана белән бала бер-берсенә карашып торган шул тып-тын 1 минут эченә олы бер гомер сыйган иде. Бала күңеле ул бәхетсез гомерне күтәрә алмады. Аның иреннәре, иякләре, аннары бөтен тәне калтырый башлады. Күзләрендәге сагыш башта курку белән, аннары шундый сүзләрне кычкырган әнисенә нәфрәт белән алышынды. Сабый өзелеп кычкырып елап җибәрде. Саҗидәнең йөрәген пычак белән кистеләрмени? Ана күкрәгендәге әрнүгә түзә алмыйча, үзе дә сыгылып төште. Шул әрнүнең әле булса үткәне юк. Дәваханәдән кайтуларына шактый вакыт үтте югыйсә. Бәлки үтеп тә китәр, онытылыр иде. Яңалары өстәлеп тормаса. Әлеге дә баягы шул Гөлсем белән Рәфидә килеп кырып китте Саҗидәнең булай да кырылырга гына торган кәефен. Уйлары изгедән булгандыр да соң. Күрәсең, яхшылык эшлим дип тә кешегә начарлык кылып була торгандыр. Хәл белергә килгән хатыннар айдан артык дәваханәдә ятып, авыл тормышыннан артта калган Саҗидәне берсеннән берсе уздырып, яңалыклар белән таныштырырга тотындылар. Син булмаганда рәхәтләнделәр, туганкаем. 15 сыерны сдавать итәргә алып киттеләр, 9 тананы. Ул үгезләр турында сөйләп торасы да юк инде. Имеш, Гыйззәтне председательлектән чыгаралар ди. Колхозны бүләләр дип сөйли халык. Дөрестер ахрысы, бу хәтле сатмас иде дип тизеп алып китте Гөлсем. Әле син белмисең иш әле. Тик атнада әллә ничә район түрәсе килеп, һәр кайсы бер без авалып китте. Гыйззәт үзе дә районга чыгып китеп урнаша дип сөйлиләр. Синең янга да бармаган диләр. Дөресмени шул Саҗидә бармадымыни? Рәфидә сынап Саҗидәнең йөзенә текәлде. Тегесеннән бер җавап та көтеп ала алмагач, сүзен тагын дәвам итте. Әй бармаса, котылгансың, бик әйбәт. Үзең дә яратмадың бит инде аны. Яратсаң, әллә кайчан кияүгә чыгып куяр идең. Сөйләмә дә, үзеңә язганы табылыр әле. Гыйззәт белән дөнья бетмәгән. Әй Саҗидәкәем, кешегә шул гына кирәк инде. Ни арада каян белгәннәр диген. Уже урам тутырып сөйләп йөриләр. Бер көн магазинга кергән идем. Синең күрше Зөлфирә белән теге югары эш Нәсимә гайбәт сатып басып торалар. Китеп бик дөрес иткән Гыйззәт. Бер баласын юньләп карый алмаганны каян ир тәрбияли алсын әле ул. Иргә ярап аны үзеңә бәйләп тоту, ул әле бер, әле икенче сөяркә белән типтерү түгел бит ди синең күрше Зөлфирә әйтә. Бөтен ферма малын бергәләп саттылар да. Хәзер Гыйззәтнең кирәге калмагандыр. Менә күреп торырсыз. Председатель булып кем килә, шуның белән себерелә башлый ул. Хәзерге таралып бетеп барган колхозның переходящий красный знамясы. Монсын карамый үтерә яздым димәс, тагын берәр уйнаштан туган бала арттырыр әле дип бут чабып көлә Нәсимәсе. Гөлсем бар күргәнен, ишеткәнен Саҗидәгә тизрәк сөйләргә ашыкты.
Тавыш-тынсыз калып утырган хатынга булар кирәк идеме, юкмы? Гөлсем ул турыда уйлап та карамады. Тел сөяксез шул. Кемгәдер туктаусыз сөйләр өчен, кемгәдер кан саркытып тешләр өчен бирелгән. Сүз белән йөрәкне камчылаганчы, камчы белән тәнне ярсалар иде дә соң. Тыңламады да, җавап кайтарып сүз куертырлык көч тә тапмады үзендә Саҗидә. Ярый әле шәйләр ишеп җәелеп утырырга вакытлары тар булды. Кичке савымга ашыктылар изге теләкле ахирәтләр. Их, теге вакытта üzülеп балага узуын теләгәндә, шул сүзләрне ишетермен дип уйлаган дисеңме? Әле үзе ишетеп йөрәгенең әрнүенә түзә алмыйча елап утыра. Шул әшәке сүзләрне баласы ишетсә, әрнеп кайтып кереп, минем әти кайда? Кем ул? Минем әти юкмыни дип сагыш тулы күзләрен Саҗидәгә төбәсә. Төбәсә түгел, төбәяшәк, сораячак, әрнеп арыгач, нәфрәтләнәчәк, аннары түбәнсенәчәк. Үзен башкалардан ким-хур күреп үсәчәк. Ир-егет булып җитешкәч, яраларын тирәнрәк, йөрәккәрәк яшерергә тырышачак. Әмма шул кимсенү хисе гомере буя аңа бәхетле булырга комачаулаячак. Йөрәк ярасы тирән була бит ул. Бетәшми, сиздерми генә синең ясаячак адымнарыңа, уйларыңа, язмышыңа хуҗа булып ала. Хисләреңә, кешеләр белән мөнәсәбәтләреңә, хылкыңа күчә. Йөрәк ярасы тирән була бит ул. Сиздерми генә синең ясаячак адымнарыңа, уйларыңа, язмышыңа хуҗа булып ала. Хисләреңә, кешеләр белән мөнәсәбәтләреңә, хылкыңа күчә. Ә балаңның кимсенүен, кыерсытылуын, хыялларының шәлпәрәмә килеп коелып төшүен күрү ана кеше өчен меңләтә авыр. Әрнүләрдән аралыйм дип, саклыйм дип ни генә эшләмәс әле Саҗидә дә. Тик дөньяда бер кемне дә, бер нәрсә белән дә алыштырып булмый шул. Бу очракта ананың һәр адымы үзенең көчсезлеген исбатлау, гаебен тану гына булачак. Һәм үксез баланың сизгер йөрәге моны аңлаячак. Баласының күзләреннән шул аңлауны, үзен кызгануны күреп, ана үзе дә түбәнсенү тойгысы кичерәчәк. Ярый әле кызгану урынында нәфрәт булмаса, малай кеше бит. Кыз бала булса, бәлки, аңламаса да җиңелрәк кабул итәр иде. Зөлфирәсен, күршесен әйт. Барын уртак итеп, керешеп йөрешеп яшәгән Зөлфирәне башта шанырга шанмаска да белмәде Саҗидә. Соң ул нинди явызлык эшләгән шул мискенгә. Зөлфирәгә Саҗидәне сөйләп ни файда? Ул бит Саҗидәдән яхшылыктан башка берни күрмәде. Аңламассың, әллә кешеләре шулай кабахәт, әллә бөтен дөнья суык икейөзлелеккә корылган. Бер кемгә ышанасы да, таянасы да, ярдәмгә кул сузасы да, сүз уртаклашасы да юк ахыры. Күңелеңнең тамчысын тамызсаң да, кара төндә кара җиргә тамыз икән. Сеңәр ичмасам, башыңны күтәрсәң дә кешене күрмә, дус-дошманны айырып интекмә. Кеше зарын ишетмә икәнлә. Бер уйласаң, Зөлфирә дә, Нәсимәсе дә бу дөньяның арткы ягыннан башка ни күргән дисең? Мәңге айнымаган ирләреннән икесенең берсе үз гомерләренә бер җылы сүз ишетте микән? Ишләрендәге бәхетсезлекләре тел чарлата инде. Чарасызлыклары. Әллә соң иртәгә Гыйззәт янына барасы да, ачуларын оныттырасымы? Кулында баласы һушсыз булганда, әни кеше ни әйтмәс? Әллә соң шуңа кияүгә чыгарга да куяргамы? Баласы әтиле, үзе ирле булыр. Рәмил үскәнче бары да онытылып бетәр. Барыбер колхозны бергә тараттылар дип сөйләгәннәр бит инде әнә. Сүз артыннан йөгереп кара да, акланып кара хәзер. Юы белгән кердә керләнә. Исемеңне агартып булса икән. Рәмилемә аңлар яшькә җиткәч, минем турда бүгенгедәй себерке дип сөйләсәләр. Ирсез хатынга гайбәт пычрагы тиз ябыша бит ул. Ни дип аңлатырмын? Саҗидәнең башыннан тагын 100 төрле уй сызылып үтте. Сөйләячәкләр дә. Алларына ятып җир себерсәң дә халыкка ярап булмый. Меңгә ярап, берсенә ярамасаң да шул бер бөтен көтүне тутырыр. Бер туганым да, таяныр кешем дә, ирем дә булмагач, бу баланы ничек үстереп, ничек укытырмын соң? Бер тиен эш хакыңны алалма. Башкаларныкы кебек өеңдә пенсионерың булмасын. Әллә чынлап та Гыйззәткә чыгып кына куясымы? Бердән берем, алтын гынам минем, улым, эй, улы кайгынам, их!
Шул бер сүзгә, бердән бер йөрәк пәрәсе өчен язмышының утына да, суына да керергә әзер ялгыз ана күңеленнән өзелеп төшкән ихка, хатынның бу минутта фәгыйленә булган бөтен әрнүе дә, җавапсыз сөюе дә, чынга ашмас хыялый өметләре дә, үкенүе дә, һәм буларның барысы белән дә саубуллашуы да кергән иде. Кая таба тәгәрибез? Язгы пичрак, озын кунычлы итек белән дә йөреп булмаслык юллар. Сукмак төшәргә ерак, бик ерак әле. Моңсу апрельнең баткагы очсыз-кырыйсыз сыман тоела башлап, авыл халкының тәмам үзәгенә үткәч кенә, май аеның җылы җиле исеп, ялгызың чак сыеп атлап барырлык кына булса да, сукмак салып куя. Җилле яңгырлы апрельдә андый рәхәтлекне көтмәде. Апрель буйык, болытлы, ялыктыргыч ай. Саҗидә иртәнге караңгыда урамның читеннән кәртә такталарына тотына атлап, бата чума фермага ашыга. Кеше авызыннан ишетүгә караганда, үз күзләреңә ышану яхшырак. Гыйззәт янына барганчы, малларны барып күрү аның нияте. Юк шул. Юк иде шул урыннарында аның сөтлекәйләре. Элек зоотехник булып эшләгән Хәйри абзыйның 7 буын дәвамында саклап, яхшыртып үрчеткән, кадерләп һәм кызганып кына яшь белгеч, яңа укып кайткан Саҗидә кулына калдырган, нәкъ шушы җирнең, табигатьнең шартларына яраклашкан нәселле, күп сөтле акыллы малкайлары юк иде. Алар урынында ялкау гына күшәп тана сыерлар басып тора. Аның сөте түгел, юнле рәтле җиленнәре дә күренмәй. Сыер сау аппаратларының бер төрле гүләве астында савучы хатыннарның тәмләп, кычкырып, тозлап, бурышлап сүгенүләре, терлекчеләр белән шаярып көлешкәннәре ишетелә. Җиленнәре бушаган мәхлуклар чылбырларын чылдыратып үрелә-үрелә улак төбен ялый. Савылмаганнары мөгри-мөгри түземсезләнеп урынында тыпырчына. Көчле беләкләреннән, тулы гәүдәләреннән, ныклы адымнарыннан, шаян күзләреннән авыл хатыннарына гына хас егәрлек, дәрт бөркелеп тора савучыларның. Алар бидрәләрен китереп, авызына ак марле бәйләнгән флягаларга сүзеп, сөтләрен бушаталар да, тагын сыерлары янына ашыгалар. Сөт бик аз, чамадан тыш аз иде. Саҗидә симертә торган маллар асралган абзарга таба юнәлде. Исеме генә инде. Абзарның ишенә керсәң, бер ягында үгезләр, икенче яртысында яңа туган бозаулар. Еллар буе кыруы гына озак. Сүтүе тиз. Ташланган ничә абзар таралган хәлдә ята. Көне-төне сүтәләр. Кемгә шифер, кемгә такта, кемгә кирпеч кирәк. Беркемдә беркемнән дә сорап тормый. Беркемдә моңа аптырамый. Нигә болай дип кызыксынмый. Күрмиләр. Беркемгә бер ни дәшми абзар уртасыннан тегеләйгә болайга йөреп әйләнде дә тышка чыкты хатын. Мал азыгының җитмәсен белә иде ул. Кызу эш өстендә көненә 5 ватылган иске техника һәм руль артында йокымсырап утырган барлы-юклы исерек трактористлар белән каралмаган, ашланмаган басулардан күпме генә печән җыеп аласың да, күпме генә синажын, силосын җитештерәсең инде. Хөкүмәт чәчүгә уракка биреп торган соляркасына түләттергәннән соң калган ашлыкның булай да бик аз фуражын өстәвенә мал караучылар сатып ичә. Алар урам буйлап, ачыктан ачык беркемнән дә курыкмыйча, качмыйча, һәр йорт сайын көпә-көндез туктап, көмешкәнең градусын, литрын карап сатулаша. Мал симертеп, мал сатып көн күргән авыл халкы аларга ихлас рәхмәтен ишеттерә. Ферма маллары салам ашый. Салам авыз тик тормас, ачтан үтермәс өчен генә инде ул. Сөт арттырыр, мал симертер өчен түгел. Сугымга симертү абзарындагы малларның күптән он күрмәгәнен, жан асрар өчен генә салам чәйнәп торуларын күрү өчен зоотехник булу кирәк тә түгел иде. Инде кеше белән тарткалашып та арыды Саҗидә. Ул үгезләрнең килограммын, граммын арттыру нигә кирәк инде ул мал караучыларга? Акчасы юк, ние юк. Алып китә дә сата дип колхоз рәисен тиргәүдән ары китә алмыйлар. Кайчан гына лөгөрләп эшләгән фермаларның шул көнгә төшүенә алар аптырамый дисеңме? Аптырыйлар, сөйлиләр, гаеплиләр дә. Хуҗалар безнең ишегенә сатам әллә дип нәтиҗә ясап, өстәгеләргә ябып куялар.
һәм тагын ничек тә сатарга, үзләренә нәрсә булса да эләктерергә тырышып көн күрәләр. Терлекчеләрдән өстәгеләре үзләреннән өстәгеләренең тигез урында тиз генә байып китүенә шаккатып, көнләшеп, кызыгып, безнең урлашу тегеләрнеке янында шаяру гына бит ул дип, бармакларын өскә таба күрсәтеп, мут кына елмаялар да, тагын булдыра алганча ташыйлар. Алардан өстәгеләре баскычның очы турында уйларга баш җитми, күрсәтергә буй җитми дигәндәй, Алла сакласын. Саҗидә пычрак ярып атлаган җиреннән туктап артына борылды. Беренче кабат күргәндәй таралып яткан корылмаларга, пычраклыкка, юлсызлыкка, караңгы бер дөньяга карап хайран калды. Кайчандыр озак еллар хезмәт итәрлек итеп таш плитәләрдән корылган, ә бүген сүтелеп бетеп барган дуңгыз фермасы, кирпечтән төзелгән сыер абзарлары, кайчан гына әле эче мал белән тулы булган, тәрәзәләрендә ут балкыган, яшәү тавышлары ишетелгән, һәр җәй саен маллар җәйләүгә күченеп киткән саен ныгытылган, ремонтланган, бүген эшләрендә аша апрель җиле уйнаган буш абзарлар, җимерелеп төшкән дубыр, атлары күптән юк инде. Ат җене кагылган абзыйлар да, ат өстендә үскән малайлар да юк. Минем көннең көнендә гыйззәт белән тарткалашуымның да, мал башын киметмәскә тырышып кеше белән әрләшүемнең дә бер файдасы да юк икән. Көндәге вак мәшәкатьләргә күмелеп, тормыш хакыйкатенә күз йомыла икән бит. Кая таба тәгәрибез? 7-8 ел эчендә күз алдында нинди дөньялар таралган. Ил хәтле илгә кирәге калмаган бу дөньяны бер мин генә саклап кала аламмы соң инде? Көлке. 1-2 елдан монда минем дә кирәгем калмый инде, дип уйлады Саҗидә. Зуррак, усалрак малайлар бәләкәйләрне ничек йөзәргә өйрәтәләр? Беләсез инде. Күлнең уртасына, тирән җиренә күтәреп бәрәләр дә, пычрак суны эчеп, чәчәп, бата чума, йөзеп китә алмый интеккәнеңне карап торалар. Көлеп, төртеп күрсәтеп. 20нче гасыр азагында безнең авыллар да шул йөзә белмәгән бала хәлендә иде. 70 ел буена иркәләнеп кенә бар нәрсәне хөкүмәттән көтеп яшәдегез. Авызыгызга чәйнәп салган калҗаны да йота алмыйсыз дигәнрәк сүзләр сөйләп, тиз генә Рәсәй авылларына капитализм системасын кертмәкче булып кыланучылар, үз аллылыкка өйрәнергә вакыт сезгә дип, әлегә тиклем илгә икмәген, итен, сөтен җитештереп килгән, еллар буе төзелгән базасы булган колхозлар турында бөтенләй оныттылар. Дотациялар бирүне туктаттылар, авыл хуҗалыгын үстерү программалары төзеп мәшәкатьләнмәделәр. Күрәсең, аларның үз хәлләре хәл иде. Үз агымына, ягъни базар мөнәсәбәтләренә яраклашырга тиеш булган шартларга куелган сөт, ит, иген хаклары да авыл халкының аяныч хәлен аңларга теләмәде. Хаклар алып сатарлар кулында иде. Авыл хуҗалыгында көн-төн ал-ял белми хезмәт итүчеләр җитештергән продукцияның үз кыйммәтенә караганда хаклар күпкә, бик күпкә түбән булды. Авыл әле дә шул күл уртасында үз аллы йөзәргә өйрәнә алмый шәпшигән малай хәлендә иде. Булайрак барса, 1-2 елдан бөтенләй су төбенә китәчәк ул. Әйтерсең, гөрләп торган колхозы да, авылы да, уңганнары да булмаган. Колхозны икегә бүлеп бер урынына 2 җирдән тарта башласалар, бөтенләй бетәчәкләр. Тәмам бетүне, таратуны тизләтү генә булачак бу. Саҗидә колхоз идарәсенә йөгерде. Хатын ашык-пошык язылган гаризасын кертеп өстәленә салганда, Гыйззәт гомум җыелыш уздырырга килүче район җитәкчеләрен каршы алырга дип әзерләнеп киенеп баскан иде инде. Сине китәсең дип ишеттем. Рәис алыштыралар бит. Бер урынына 2-не куячаклар. Өстән шулай кушылган. Имзаңны куй. Сиңа барыбер бит инде хәзер. Гыйззәт бер гаризага, бер Саҗидәсенә карады. Ни уйларга да белмәде ахыры. Бу 5 сыерны ничек карамакчы буласың инде? Белмим, берәр ничек. Әйдә минем белән Саҗидә. Мин сиңа кияүгә чыгарга уйлаган идем әле. Китәсеңә ышанмаган идем. Чык, бергә китәрбез. Монда нәрсә бар инде хәзер? Ни акчасы, ни эше, ни юлы юк бит.
Синең улың үсә, Рәмилең. Минем улым үсә шул. Хәле ничек дип тә сорамадың. Ничек соң? Салкын тидерергә ярамый ди. Гел сакларга куштылар. Организмы көчсез, ширгә каршы тора алмый диделәр. Соң шулай булгач, синең суык өеңдә кабат ширләвен көттә тор. Әйдәгез минем белән Саҗидәү. Белмим. Чынлап әйтәм, белмим, Гыйззәт. Имзаңны куй әле. Барыбер таралып бетәчәк бит. Бүлешкәндә үк рәте-чираты калмаячак. Үзең дә беләсең бит. Тәрәзәдән район машиналары килеп туктаганы күренде. Гыйззәт гаризаның өске пичмагына ашыгыч кына язып, имзасын сызгалады да чыгып йөгерде. Аның артыннан инженер, агроном, бухгалтерлар ашыгып клубка юнәлделәр. Идарәнең ише тып-тын калды. Рәис бүлмәсенең ачык калган ишеге генә каяндыр кирип адашкан җилгә шыгырдап, күңелнең бер ризасыз кылы кебек, булай да тыныч булмаган йөрәкне тырнады. Җыелыш. Күрәсең, клубның тонык тәрәзә пыялаларыннан төшкән яктылык җитмәгән, булган буявы күптән ышкылып беткән, тигезле-тигезсез такта аралары йырык идәнле, ничә ватылып, ничә төзәтелгән, дермантины йыртылып, вак кадаклары чыгып тырпайган, мескен тавышлар чыгарып шыгырдап торган иске урындыклы 300 кеше сыйдырырлык зурлыктагы залның электр лампаларында кабызганнар. Трибуна өстенә хан заманыннан калган бәләкәй генә өстәл лампасы куйганнар. Ялкынланып коммунизм төзегән байраклы кымачлы вакытлардан бирле сакланган кып-кызыл чаршаулы сәхнәнең уртасына шундый ук ситсы калдыгы җәелгән озын өстәл сузганнар. Аның өстендәге пыяла вазаларга кавырсын чәчәкләр тыгып чыкканнар. Су тутырып графин, аның янына кырлы стакан утыртып куйганнар. Халык иренеп кенә көнбагыш чыртлата. Кызык күрергә дип килгән, озын кыш буе сирәк очрашкан пенсионерлар гына ишетелер-ишетелмәс тавыш белән авылның соңгы яңалыкларын бер-берсенә сөйлиләр. Шуңа да зал өстендә умарта кортлары гөжләгәндәй талгын һәм бер төсле тавыш эленеп тора. Җыелышка фермадан турыга килгән малчыларның киемнәреннән аңкыган силос исе, язгы чәчүгә хәзерлек имеш дип, техника ремонтларга гаражга бара кайта йөргән механизаторларның киемнәреннән таралган солярка исе, мәҗбүри клубка китереп утыртылган укытучы ирләрнең костюмнарыннан чыккан очсызлы Кытай одеколоннарының танауларны ярып кергән кискен исләре бергә кушылып, тын алган сайын йөрәккә авыр бер кабатланмас һава булып, бөтен залны тутырган. Тыннар беленеп торган карбас салкыны. Тышта җылырактыр да әле. Электр җылысын тоташтыру катгый тыела. Сезоны чыккан. Район түрәләре өс киемнәрен салу түгел, шишәргә дә уйламадылар хәтта. Иңнәренә күтәрә алмас йөк баскандай, авыр адымнары белән совет заманында түшәлгән идән такталарын елатып, түргә уздылар. Халык тынып көтә башлады. Күптән язылып, бар җирдә дә сөйләнеп, кабатланып, ятланып беткән, әллә кирәкмәгән сүзләр белән җыелышны ачык дип игълан иттеләр. Куып җитә алмаслык артка чигенгән, 0 тирәләрен узып, минуска киткән колхозның кәгазьдәге күрсәткечләре белән рәис таныштырды. Хәтта артта калуның да уңай үзгәрешләрен күрсәтеп була бит ул теләсәң. Беркем бер сүз дәшмәде. Сыйык кына кул чаптылар. Район вәкилләре эшлекле генә кыяфәттә чыгыш ясадылар. Хуҗалыкны икегә бүлсәк, ул кризистан җиңелрәк чыгар, бәлки әле яхшы гына эшләп тә китәр дигән фикерне халыкның аңына җиткерделәр. Халык тагын сыйык кына кул чапты. Коммунизм тауларына үрмәләгән җирдән өметен кисеп, билгесезлекнең төпсез упкынына очырган колхозның җыелышы да нәкъ шул авыл сабантуе иде шул. Әллә киресенчә, сабантуй да җыелыш та авылның бүгенге асылының, битарафлыкка һәм икейөзлелеккә корылган дөньяның бәләкәй генә күчермәсеме? Аның бөтен һәлакәте, ясалмалыгы, кыйбласызлыгы, зал тутырып көнбагыш чыртлатып утырган халыкның шуны үзгәртерлек теләге дә, көче дә булмавы, кемгә, нәрсәгә ышанырга да белмәве шунда чагыламы? Сүзләре дә, ышандырырга теләп уйлап табылган идеяләре дә буш куык. Менә районның ак йорты белән авыл арасындагы түрәләргә яхшы атланып очып кына йөргән Силсәвит Шакирның алдан әзерләп куйган чыгыш ясаучылары кул күтәреп, үзләренең фикерләрен әйттеләр.
Кыюлык өчен Лиданың клуб алдында сатып торган аракысын ярыйсы гына капканнар. Кулларын селтәп, төкерекләрен шәшә-шәшә ат души сөйлиләр. Бер куштанны икенчесе алмаштыра. Дошман сүзен сөйлиме, дустын сатамы? Анда аның эше юк. Иртәгәсен ни булыр? Ярты адым алга таба атлар мул яшәгән авыл, әллә тагын да арткарак тәгәрәрме? Аңа сөйләргә кушылган. Түрә кушканны тыңлап, бер сүзсез үтәп, соңыннан үзе дә аптырарлык эшләр кыйратып өйрәнгән бит ул безнең халык. Алдан әзерләгән кешеләр чыгыш ясап беткәч тә, аларның акыллы фикерләрен тавышка куйдылар. Бер авыл халык, әллә көтүме, нәрсәгә икәнен үзләре дә аңламыйча дәррәү кул күтәреп, үзләренең язмышын районнан кушканча хәл итеп куйды. Араларында акыллы дип саналган ил агалары да бар иде югыйсә. Ул бит өстән хәл ителгән. Без әйтеп кенә бер нәрсә дә үзгәрмәячәк диешеп, үз арагына киләчәкләренә фаразлар биреп, ашыкмый гына атлап өйләренә таралыштылар алары. Клубка кергәндә Лиданың лавкасы аша узганнары, чыкканда да аның янына сөйкәлделәр. Гөлнара Шәймөхәммәтова. Адашкан сер. Җыелыш уңаеннан колхоз 0,1% эш хакы өләшкән иде шул. Күңел күтәренкелеге өчен. Колхозның күптән хәл ителгән язмышы исем өчен үткәрелгән җыелышның көн тәртибенә куелып, кто за, кто против дигән янаулы сорауларга әвәләндерелеп, халык өстенә ташланды да, акылларга буйсынмый гына күтәреп өйрәнелгәнчә күтәрелгән кулларның күплегенә карап, ак кәгазьгә теркәлде. Җыелыш фарс, тәмам. Таралышыгыз, егетләр. Булдырдыгыз. Тышка җылыга ашыккан халык агымы Саҗидәне клуб алдына алып чыгып калдырды да, тиз арада таралып бетте. Кая таба барырга белми югалып калган кеше бер Саҗидә генә түгел иде. Тамбурның бер почмагында тәмәке гөжләтеп басып торган Фәгыйльнең клубтан чыгарга уенда да юк иде ахыры. Әллә уе клубтан чыкмаска идеме? Күптән күрешкәннәре булмагангамы, Саҗидә Фәгыйльнең мескен хәлгә җитеп үзгәргәнен, картайган йөзен, төпкә баткан, әллә нинди салкын усаллык белән янган күзләрен, сакал-мыек баскан битләрен, каралмаган өс башын күреп, телсез калды. Йөрәген кызгану хисе үтте. Нишләдең дигән, башыннан сызлып үткән уй соравын чак кычкырып әйтмәде. Ярый әле тыелып калды. Ирнең йөзе шиксез авыртуга, сызлауга түзә алмаган кешенеке сыман тартышып сытылды. Ул әрнүен Саҗидәгә күрсәтмәс өчен күзләрен йомып читкә борылды. Ыңгырашып куйдымы? Әллә хатынның колагына шулай ишетелдеме? Кинәт Саҗидәнең колагына милиция машинасы сагында шаяра-шаяра аракы саткан Лиданың бөтен тирә-якны яңгыратып, рәхәтләнеп көлгән тавышы килде. Машинаның ачык ишегеннән дәртле чит ил көе агыла. Аракы сатучы көләч хатынга милиция майорының хуҗаларча масаюлы карашы текәлгән. Лида үзе җитез кул хәрәкәтләре белән авылның бәйрәмчә кәефле ирләренә йылан агуы тулы шешәләрне өләшә. Үзе еш-еш кына аңа карап утырган ир ягына кирфек сирпеп, әллә ниләр вәгъдә итүче күзләр белән мут елмаерга да өлгерә. Янәсе, без үзебез генә белгән сиребез бар. Ә сез аңламыйсыз да, күрмисез дә. Тума сукырлар. Их, нигә генә шул клуб күтәрмәсендә баганадай катып басып торды Саҗидә. Фәгыйльнең үзеннән ялуын соң гына аңлады ул. Хатының хәтле хатының була торып, сине аз гына да санга сукмыйча, көпә-көндез чит ир белән ышынып басып торсын әле. Бөтен ил алдында, хәләл ире алдында. Сөйгәненең соңгы вакытта былай да үзгәләнгән йөрәгенә әрнү өстенә әрнү өстәп, ичмасам Саҗидә дә шуны тамаша кылып өлгерде. Исенә килгәч тә китте. Мескен хәлдә калган ирнең күзеннән тизрәк югалырга теләп, пычракка бата чумат тыкрыкка кирип йөгерде дә соң. Фәгыйльнең кыенсынган йөзегенә Саҗидәнең күз алдыннан китмәде. Көне буе кая барса шунда заткан кебек тоелды. Башта әлегә бүленеп өлгермәгән колхоз идарәсенә барып малларны яздырды. Аннары кәгазен тотып фермага йөгерде.
Сыерларны берәмләп йортына алып кайтып, абзарына ябып, ашарга салганчы караңгы төшә башлады. Ярый әле Рәмилне күрше әби карый. Ишәеп киткән сыерларын савып, арып-талып өенә кергәндә, авыл өстенә кичнең зәңгәр япмасы ябылган иде инде. Салкынча саф һаваны күкрәк тутырып сулап, баласы янына ашыкты хатын. Тик авыл эшләреннән арынып тыныч йокыга тала алмады бүген. Үзәгезгеч хатын-кыз тавышы тынлыкны ярды. Һаваның сафлыгын алып, тирә-юньгә төтен исе таралды. Кытышкыч яктылык фәгыйләр торган якта иде. Саҗидә барып җиткәндә, әле төзелеп тә бетмәгән яңа өй янып бетеп бара. Талымсыз ут абзарга күчеп, бар кешенә кытыра иде. Тамарларның куесыннан бидерәләп ташып сипкән суның бер файдасы да юк икәне күренеп тора. Их, ичмасам пожар машинасы да юк бит, дип үзгәләнә арада бер карчык. Күптән таралып беткән машинаны сөйләп торасың. Тракторының соляркасы юк ич әле. Балчык этәртеп җиңеп тә булыр иде әллә, дип әрнеде арада бер яшьрәге. Бу ут өйләренә дә күчсә, бетте инде Ходаем. Балалар урамда гына кала инде, дип әлегә ут капмаган бәләкәй өйгә дә су сибәргә кереште хатыннар. Ул балаларның әлегә тиклемдә урамнан кайтып кергәннәре юк. Лида безнең ирләрне эшерә. Без аның балаларын ашатабыз, дип агуын чәчте бер әрнүлесе. Ирләр абзардан малларны алып чыга торды. Тегеләре сантыйланып, укырып, утка сикерә тордылар. Тере килеш янган хайванкайларның үзәгезгеч тавышлары йөрәкләрне телгәли. Көйгән ит, төтен исе укшытып, кыстырып хәлне ала. Бүтін якка ашкан чаткы, учлам-учлам янган салам, йөгерешкән халыкның өстенә төшеп, көйдереп киемнәрен тишә. Лиданың балаларын кочаклап акыруы, булай да калтырап төшкән йөрәкләрне тагын да шомландыра. Бу мәхшәрнең очы да, кырые да булмас кебек. Халык агымына ярып су ташыган Саҗидә, бу буталышта бер генә тапкырда Фәгыйльне очратмавына аптырап, абзар белән өй арасына канау казып маташкан ирләр янына килде. Расихны эзләп табып читкә алып китте. Ут нәрсәдән чыккан? Төрткәннәрме әллә? Фәгыйль кайда соң ул? Шау-шу эчендә ишеттерергә тырышып, сорауларын Расихның колагына кычкырды хатын. Фәгыйль төрткән бит. Хатынның куркуыннан тыны кысылды. Ул Расихның курткасына чатырдап ябышты. Үзе кайда? Абзар яна башлагач утка сикерә башлады. Бәйләп чоланга кертеп ташладык. Бикланда, курыкма. Ния төрткән? Исерек баштанмыни? Эй, Ходаем! Түгел шул. Айнык иде ул. Лида белән тагын тавышланышканнар. Тегесе әлегедә баягы шул крышасы, майоры белән булган инде. Фәгыйль ни, үз күзләре белән күргәч, әлегә хәтле күрми, белми йөрүенә дә аптырарлык. Бүтән авыл сөйли бит. Күргәндә кайтып яңа өенә ут төрткән инде. Расих көрсенеп туктап калды. Шарпаны кабызуы гына тиз бит. Сүндерә башласаң әнә, авылның да көче җитми. Үз кулы белән яндырып үтергән маллары өчен Фәгыйльнең üzülәчәге турында да, итсез дә, сөтсез дә калган 4 бала турында да уйлый алмады бу минутта Саҗидә. Йөрәге буз булмаса да, нигәдер шушы кытышкыч минутларда анда малларны да, балаларны да, Фәгыйльне дә кызгану хисләре юк иде. Бары тик үзен дә аптыратып, Фәгыйль белән Лиданың еллар буе кырган дөньясы таралган бу кызганыч вакытта, аның көтеп арыган йөрәгендә өмет чаткылары кабынды. Мин гыйззәткә чыкмыйм дигән урынсыз сүзләрне пышылдап торганын сизмәде дә. Арыдым. Кайтам дигәнен дә әллә кеше ишетте, әллә юк. Ул үзе дә үзен ишетерлек хәлдә түгел иде. Фәгыйльнең яңа өеннән калган көл өемендә кабынган бу сизелер-сизелмәс өмет хатынны куандырмады да, хисле адымнарга да этәрмәде. Саҗидә аның барлыгын да аңлап җитмәде ахры. Гөрләп торган дөньядан калган бәләкәй генә көл өеменә бераз карап торды да, өенә атлады. Милицияларның Фәгыйльне алып киткәнен дә күрмәде хәтта. Яшәргә кирәк. Колхозны бүлделәр һәм бүлештеләр. Идарәнең өстәл урындыкларына хәтле ташыдылар. Бүтән дөньясы шундый гайләнгәч, кыенсыныр урында калмады. Кем ташымый, кулына килеп кергәнен кесәсенә салмый,
юлында ятканын иелеп алып өенә алып кайтмый, шул кеше халык арасында юнсез сүзен күтәреп, көлкегә калды. Әрәм булганчы хәрәм булсын диделәр. Колхоз аерылыр да кушылыр. Бер рәис хуҗалык исемен алыштырып бетүгә, икенчесе килер. Җитәкче эше чиратка калыр. Ә халыкка яшәргә кирәк. Колхозларның бүлешүдән калган байлыгына караганда, бурычлары күбрәк иде. Ни генә булмасын, колхоз шул килеш калды. Дөнья алга китмәде. Уңай якка үзгәрешләр булмады. Ә халыкка яшәргә кирәк иде. Эшне ташламый булмый рәхим дип, Саҗидә дә яңа рәис булып эшли башлаган ветеринар егеткә гаризасын бирде бер көнне. Җитешеп булмый. Ярты ферманы өеңә күчергәч булмас инде җитешеп дип үпкәсен белдереп төрттереп алды рәхим. Син дә ташлап үз кайгыңны кайгырткач, ул колхоз таралмый кая барсын инде. Былай да биткән инде. Сүзгә килешеп тиргәшеп торырлыгы калмаган рәхим. Шәхси эшкуарлык, үз аллы эш башлау дип күпме тел чарлыйлар. Эшләп карыйм әле. Байып китеп булмаса да, сыерларның токымын саклап кала алсам да файда. Авыр чорларны үткәреп җибәрсәк, яхшы якка үзгәрешләр дә барыбер булачак ул киләчәктә. Көтеп алып булса. Киңәшкә барсак кире бормассың. Бөтенләй үк ташлама. Яшь рәис зоотехник хатынны зата чыкты. Эшсез калсам эшкә алырсың. Ышанып булмый, дип шаярып җаваплады Саҗидә дә. Чынында исә аның хәле авыз йырырлык түгел иде. Тарттырган фуражы бер айга да җитмәде. Бетте. Көтүгә үзенекеләр белән бергә 17 башмал куды. Шират миңа килеп җитсә, ни эшләрмен дип коты очып тора. 17 көн көтү көтә башласаң. Янгыннан соң атна да узмады, авыл гөр килеп Лиданың югалу хәбәрен тикшерде. Теге милициясе белән чыгып китте микән дип баш ватты халык. 4 баласын калдырып, кит ятсыз дип шаккаттылар хатыннар. Ичмаса кайым, фәгыйлендә кайтармыйлар. Милициясе белән түгелдер. Ераккарак, шәһәргә үк юл тоткандыр ул дип фараз кылды машина паркы буенда тәмәке тарткан ирләр. Көн артыннан көн үтте. Лида һаман кайтмады. Хатынның бер хәбәре дә килмәде. Фәгыйлне милиция машинасы өенә китереп үк куйды. Тигәти кешенең балалар өчен бер файдасы да булмады. Ул кайткан көнне эчә башлаган иде, шуннан айнымады. Балалар караусыз калды. Авылда аларны балалар йортына алып китәләр икән дигән сүзләр йөри башлады. Чыдамады Саҗидә. Фәгыйләргә барып, моңаешып тезелеп утырган балаларны аш пешереп ашатты. Ипиен, сөтен, майын илтеп бирде. Былай гына файда юк икәнен белә иде ул. Ничек тә Фәгыйлне айнытырга кирәк. Икенче, өченче көнне дә килде. Ир аңа күтәрелеп тә карамады. Артык күп ичкән кебек тә түгел үзе. Көннәр буе янган абзарыннан калган чүп иеменә карап тик утыра. Балаларында кайгысы да юк. Аптырагач, Фәгыйлне эчереп исертеп, халыкны җыеп, чүп иемен түктереп тә карады Саҗидә. Ә ул барыбер айнымады. Көтүгә чиратым җитте. Әллә көтешәсеңме дип Фәгыйль янына килеп утырды бер көнне. Тегесе бер авыз сүз эндәшмәсә дә, икенче көнне иртән Саҗидә сыерларын савып бетерүгә, авыл башында чыбыркысын шартлатты. Балаларны үзем карыйм, үзем дип ялынып, куркышып биткән сабыйларны район кешеләренә бирмичә, үз өстенә алып калды хатын. Фәгыйль аларга күтәрелеп тә карамады. Саҗидә айга якын 2 үй арасында яшәде. Рамилне карау бөтенләе белән Рита кулына күчте. Фәгыйлне уята алмавына бер әрнәсә, пешән вакыты җитә дип 10 янды хатын. Бер абзар малга бер үзе ничек азык хәзерләр, ничек өлгерер? Эшләр бетеп, балалар йокыга талган тыныч төндә горурлыгын җыеп Фәгыйлгә барып сыенды хатын. Яшәргә кирәк бит, Фәгыйль. Әйдәле яшәп карыйк. Кайтмас инде ул. Лиданы әйтәм дип пышылдады. Лида карт, әмма бик бай бер эшкуарга ярып, Гавай утрауларына ял итәргә киткән дигән хәбәр авыл буйлап таралган иде инде. Гыйззәтсез калгач, мин кирәк булдыммы? Мин дә ярыйммы? Диде ир тупас итеп. Барыгыз да шул бер калыптан. Син ни, Лида ни? Ир үзенә сарылган хатынны этәреп турып китте. Әмма пешәнне хәзерләште. Әллә нинди бер гайрәт белән, ачу белән туктамый чапты. Үз-үзен жәлләми, үзен үзе үзеп эшләде.
Шабу, жыю, кайтарып ию бер айга сузылды. Пишәннән кайтып, йорт тулы сыерларын савып, сөт җыючыга чыгарып, аннары фәгыйләргә барып балаларны карап, тәмам хәлдән тайды хатын. Өстәвенә, телсез кебек бер сүз дә шишмә, сөйләшмә. Җәйге чиллә кояшы да эретә алмаган бозны, ирнең салкын карашын Рәмил җылытты. Малай сөялмәгән ир белән әти күрмәгән баланы бер-берсенә әллә каннары, әллә җаннары тартты. Белмәссең. Бер туктамый тәтелдәп, әтисе яныннан китмәгән малай акрынлап Фәгыйльнең телен ачты. Ир елмая, кешеләргә эндәшә башлады. Саҗидә бу яралып кына килгән мөнәсәбәтләрне бозудан куркып, аларга якын да бармады. Әнәү, карале, әттә миңа чыбыркы үреп бирде дип, сыер савып утырган әнисен килеп кочаклады бер көн Рәмил. Мин шартлата да беләм шул. Ул чынлап та оста итеп чыбыркысын шартлата, йорт тирәли йөгерә башлады. Саҗидә Фәгыйльгә карады. Әти кешенең йөзендә горурлык балкый. Әйләнеп килгән саен ул улын кулына алып сөя. Бик зур эшкә өйрәнгәндәй мактап туймый. Аннан үзе Саҗидәгә карап елмая иде. Ындырга кайткан икмәк исеннән исертер августның айлы бер төнендә ир сөйгәненең озын тылымнарын сүтте. Серләрне шишәр өчен сүзләр кирәкми шул. Күз карашлары да җитә. Еллар агымында адашкан мәхәббәт тә, утка суга салсаң да, яндырып әрнетсә дә, соңлап булса да кавыштырыр көчкә ия. Бу икәүнең бергәләп тормыш серләрен сүтәселәре, йөкләрен җигелеп тартасылары, заман авырлыкларын иңнәренә күтәрәселәре, үз җирләренә, үз эшләренә үзләре хуҗа булып яшәргә өйрәнәселәре алда әле. Кешелек белән бергә зәһәр авылы да яңа гасырга, билгесезлеккә аяк басарга әзерләнә генә. Гөлчәчәк Хафизова укыды.